Fidan abый vafat. Bu haberni işittim de жылый көңілім. Білсем дә бит, фани дөньяларның бір кім үшін мәңге түгелін. Тик шунысы бар, безнең йөрәкләрдә Fidan абый мәңге калачак. Хатта килер буын артистлары аңардан бит үрнәк алачак. Галия Бану, сылуым иркәм диеп, Хәлил булып моңлы җырлавын онытырга һич тә мөмкин түгел. Галиядәге Заһир җырларын. Тиле яшьлек Зөлкарнәйе һаман кызык булып яши хәтердә. Рәйсә Фәйзи спектаклен мин бик яратып карыйм хәзердә. Башмагымда Галимҗаны инде ошагандыр димен күпләргә. Мәрәхим һәм Салават рольләре мендергәндер аны күкләргә. Зәңгәр шәлне, кыз урлауны һаман Fidan абый өчен карыйбыз. Ул катнашкан барлык пьесаларны иң шәпләре диеп саныйбыз. Сәхнә күркә иде Fidan абый. Гомер буе эшсез ятмады. Җырлары да матур. Дусларыма озак торды атым, чапмады. Соң очрадым. Һаман яратаммы? Кыр кызлары, поезд чабасы, юкка түгелдере. Бик сагындым, килә явасы. Уфа юкәләре, сандугачы, үз ягыма кайтсам, гафу ит, адаштымы, картаясы килмей. Бар җыры да матур, моңлы бит. Алар мәңге халык күңеленә сүнмәс көч, дәрт, илһам бирерләр. Кабатланмас матур җырлар булып, тарих битләренә керерләр. Хушлашулар авыр, тик нишлисең, әҗәлләргә юк шул бер чара. Мондый югалтулар йөрәкләргә сыла инде утлы бер яра. Онытмабыз сине, Fidan абый. Урының булсын оҗмах түрендә. Халык мөхәббәте якты булып, нурлар сипсен синең гүреңдә.